Selam dostlar, biz Tilayşi'de. Biride bugün Salavat Fatkeddinov prizine küreş uzlaşak. Gittik. Ну пока, потом уже. Pahlamışları verirken, pahlamışları Şaykuametov, bilmez. Bugün 2004 yılғы hem ondan da yaşırek bolalar küreşe. Nece küreşe başladım? Birinci tapır koşan küreştim. Жиде что? Kim alıp geldi seni küreşke? Әти. Hatırlısın mı koşan buldu ol? Nece küreşiydi ol? Koydaydı ol? Ол болды соревнование, ничек показательный, шунда біз күрештік. Üçügüzde küreştiniz mi onda da? Әйем. En birinci bulup koysağız jingdi küreşte. Birinci yarışta. Fazıl ne sen jingensin? Birinci jingeş. Nece hisler kişirgen edin silip gidelim. Шатлык. Шат идем. Бірінші медаль алған едім. Болды. Nece bulaklar bildiler? Бізге анда хоккей берділер настольный. Һәм теге этот вкусняшкалар берділер. Рахмет. Senin ismini unuttum. Hasan ne? Eyteli nçençi yılgısız? 2007. Koysa günde tudığız? 9 iyul. İşiniz de 9 iyulda tudığız. Neçe minut oyırma bilen bilesiz mi? 15. Koysağız birinci tudu. Мен. Andan? Sen işinci mi? Senin en zor utkan bulagın küreşte katnaşıp? Татарстан чемпионатында үшінші орында қалдым. Nerse bildiler? Ақша, медаль, грамота. Emne ol akşamda nersege tuttun? Жиям. Nerse alışacaksın alaysa? Білмеймін. Әлеге білмейсің, әйме? Иегіңні бүгін Жоқ. ваттың мı? Қашан? Это шында. Ой, шәмбі. Күрештә місің, нәрсе эшләгәндә? Тренировкада. Сіз тумышығыз белән кайсы райондан, кайсы авылдан? Біз үш ауылда тудық. Әтем Оқтанышта, әнем Тотбағанада. Сіз үгіз Шаулыда тыйып Үш үстегіз. ауылда. Қайда әзірләнәсіз күрешергә, қайда үйрәнәсіз? Үш ауылда, екінші гимназияда, Ничәнче сыйныфта укыйсыз бүгенге көндә? 7-ші сыйныфта. Ярый егетләр, бик зур уңышлар сезгә. Өчегездә беренче урында калыгыз. Саулыгыз. Сез бер-берегез белән дә көрәшәсезме? Әле андый хәлнең булганы юкмы? Болған бар. Кайсыгыз җиңде? Біз бирешәбез инде, аннары бүләкне бүләбез. Ишегезгә. Әйе. Ярый, рәхмәт сезгә егетләр. Benim ismim Ayaz. Синеке? Эдик. Сез дуслармы? Туганнармы? Дуслар Каян килдегез монда көрәшкә? Ошадан. Ошаның үзендә торасызмы? Мин Ашташта торам. Син Ортбаш авылыннан менә. Минем күрше авыл бит ул, мин Шәкәдән. Ә син? Ошаның үзеннәнме? Аша. Ничәнче класста укыйсың? 5. 5нче класста укыйсың. Ә син? 3-нче. Аяз бит әйме? Э, Аяз мен сөйләп китәле, кашан ничә ел көрәшәсең инде син? мен 4 ел көрәшәм. Садиктан берләр. Ә хәзер ничәнче класста дисең? 3. 3тә әйме? Э, Иң беренче менә шундый зур уеныңны хәтерлисеңме? Кашан булган иде ул? э. Плесига бардым. Ничәнче урын алдың? Ордан чыгып калдым. Чыгып калдың. Ә менә чыгып калгач нинди хисләр кичерә ул көрәшче? Нинди хисләр кичердең? Өйгә кайтып тагын тренироваться итәргә. Еламадым инде. Як, Иң беренче кайда җиңдең? үзебезнең авылда Ничәнче урын булган иде? 2-нче урын Бүләк бирделәрме соң? берделәр. Ә Татарстан күләмендә урыннар булганы бармы? Як, Булачак име? э. Ә менә сөйләп кит әле, атнасында ничә тапкыр көрәшәсең син? 3 тренировкалар. Атнага 3 тренировка. Ә менә көрәшчеләр бит инде алар шундый яхшы формада булырга тиеш. Формаңны ничек саклыйсың? Әйбәт итеп, Ничек итеп, дөрес тукланасыңмы? дөрес тукканы. Нәрсәләр ашыйсың? Иртә белән ит ашыйм, каша ашыйм. Кич белән шуннан обедта тоже шулай ук ашыйм. Кич белән дә. Әле бүген көрәштеңме соң? Мен карага дип килдем. Бүген карарга дип кенә килдек. Башка вакытта менә көрәшләргә барганда, нинди авырлыкта көрәшәсең син?
29, 30. Ә вес жиғаның яки вес қудырғаның болды ма мына күреште қатнашу үшін? Болды 30 килодан 26-ға киіп болдым. Неше кетіп Сабаға. қудыралараны меға да сөйлелі? Кеш білен шығып шаптым мен урамға көбейтіп киініп. Шунан 3 километр шауып қайттым да мұншаға кірдім. Әзірек отырдым да вес түсті. Шулай 4 килоға түшірі алдың бір кештей ме? Бұл Бұл суны меңа да қоланып қара керек әлі алайса қошақ күлмекке сыймай башлайым. Шулай айтып бұдыр бұлыр ма екен менімден чек ойлайсың? болады. Яқшы, рахмет әміз я кеңесің үшін. Да, рахмет, пока. ішіне кіріп шарада тұрған сондай шарадарына шылайды. Соңғы 2 күнде болған жиғу, онда сіздерді әлі шуатыр әйдесін келеді. Шеке бек бүтінімізді қарап тұрдар еді мен, маған бір алқышау алқышау тұрғанды. Бүтінімізді әлі. Салауат абай, мына шу шараны сіз бетінде неше ел реттен ұйыштырасыз? 3 болды ма, 4 Мен ме? ештірмеймін, мен қонаққына. Ақшасын сіз бересіз бе? Ештіралар тірәшілер. Мақсаты нәрсе, не үшін нәқ міне балалар үшін күреш ұйыштырырға болдыңыз? Bütün sportta da terbiye bulacak ateş. Bağlardan. Avtosport mu, kıraş mu? Nişik bettim iken. Telaşı da anın bulu ne değil? Ne işin iken? Çünkü telaşı ilk şap kıraşçılar ile telaşçılar ve kıraşçılar. Şuna göre мен takdim ettim. Мен dostum Küba Salavat'ı 25 yıl değindi. Bir de Gonku boyunca avtobüslerde. Ederiz kıraş boyunca diyeceğiz. Ben bir kızları zalaştım çünkü tutar kıraşını yaratam. O bizim ettiğinde tüp spor tutarının o kıraş. Şunun başına atış kıraş. Kıraş, bundan kıraş tutar kıraş diye şey almayın. O ten işinde kıraşı, boğuş işinde kıraşı, dan işinde kıraşı, böyle kıraşı. Biz şimdi kıraşı yapalım. Bu bizim milletin fundamental spor olarak değil. Bir bileyim. Rahmet. Салауат абай, міне күрешні яратам дейсіз, өзіңіздің күрешкеніңіз бар ма? Men bir köp kıraştım, gel asa kaldım. Şu an benim için zor oğuşlarga ilişken güçlü kıraşta kıraşıga doğru geldi. Bola şaqtan mı indi bu? Yok, maktabı bitirgeç. Әміне өзіңіздің ұлығызны не үшін күреш жинелішінде беруге болмадыңыз? Рüstem прирожденный гонщик. Bu indi Rüstem'in tarih karakteri. Rusya'da en yaşlı balık bulgan için şirket nasip oldu. Ülkeler arasında şu an kadar. O züler içinde. Bizim kıraşam 15 yaştan. Kıraştım. Тренер болып енді? Тренер болып Неше ешті? 2000 yıldan işe başladım. Бүгінгі күнде неше оқушыңыз бар өзіңіздің? Bugün günde көп benim okuşalar. Ha koysun eğitim bitirge. Нендей зор оңышларға ерішті алайса? Чемпионерлар var. Bilbao kıraşı boyunca da hem Tatarca kıraş boyunca çempiyon yeri Hojin Tuarif. Bugünkü günde ben Erzan'da çempiyonat Rusya'da Bilbao kıraşı boyunca. Өзіңіздің ең зор оңышыңыз күреш өлкесінде? Rusya'da штаб var, жеңдім. Musa Jelini штаб var, Tatarstan'da. Біріншілікте қалдыңыз. Әне айтып өтіңіз әлі күреште қатнашып, ең зор оңышыңыз, ең зор бөлегіңіз ненде болды? Şallı'da maşina, arka maşinası. Бүгін де ересіз мәлі ол акада? Ne yok? Қойда ол ака бүгінгі күнде? Bilmiyorum. Темірге тапшырдыңыз? Yok. 2003 yılda alғаным. Қазір қойда сол ака саттыңыз ма нешетті? Sattım мен Ақтанышта ерге тиешіл. Жігіт жаңа әлегіне кіріп кетті, 1 ел шұғыленеміз аның біlan. Құлаға шықыр, сөздерін тыңлай, нормально все. Өзіңіз күреш дүниясына неше келіп ләккен едіңіз? Өзім күреш дүниясында 11 яштан. Бүгін күнге қадар күреші берем, Аллаға шүкір. Күреш дүниясына кіріп кеттім Сабантойдан. Әтейім бұлышты күрешке кірге. Оның білен
Әле дә көрәшәм, выступаю. Нәрселәргә тотасыз көрәшеп алган акчаны? Көрәшеп алган акчаны тотам. Кызларга? Yok, почему кызларга сразу не әйбергә? Дусларга, игә бирәм. Бушынча. Түлисең инде шунда китә акча. Рәхмәт. Ә менә сез ни өчен көрәшеп йөрергә булдыгыз? Ни өчен көрәшне сайладыгыз? Сөйләп киттегезчә. Мин дә шулай Савантыйлардан кирип киттем, Савантыйлардан көрәш карап йөреп, үзем Аршадда көрәшне сайлап алдым. Иң авыр көрәш синең тәҗрибәңдә. Дөресен әйткәндә, көрәштә һаман авыр инде, әле түзеп китерә кирәк эшләргә. Мин беләм, менә кайбер көрәшләргә килер алдыннан авырлык кудыралар. Сез андай белән шөгыльләнәсез? Юк. Ничек итеп әзерләндегез менә бүгенге турнирга? Бу турнирга һаман көн сайын суббота воскресеньеләрне калдырмыйча көн сайын тренер Ишат Фазылҗан белән тренировать итеп барып шөгыльләнеп килдек. Менә сез көрәшче буларак ничек тукланасыз? Сез дигәндә ашыйбыз инде нәрсә бар. Әни Зыянды, нәрсә? чипс зыян ашамыйбыз инде. Кола. Юк, анларга. Тәмәке тартмыйсыз? Юк. Арак эчмисез? Юк. Сез бит бөтен кызларның хыялы. Кызың бармы? Кыз юк пока. Ярый булыр алайса. Әнчә Юк. яшь сезгә бүгенге көндә? 16. Яхшы. Әле барысы да алда. Иә. Рәхмәт. Көрәштә көрәшеп, нинди зур уңышка ирештегез? Иң зур уңышыгыз? Татарда менә көрәштем инде. Анара республикада олдым 3-нче урынга, 2-нче урлар. Булды инде. Нинди бүләкләр бирделәр анда? Акчалар да, кубоклар бирделәр инде. Һәйбәт, грамота медаль. Кайда әзерләнәсез көрәшкә? 4-нче мәктәптән инде. Маңдаштагы Рафаэль тренер. Ничә ел дисез инде? 6-нчы ел киттем. Киләчәктә дә зур көрәшче булыргамы сезнең хыялыгыз? Әйе. Менә хәзер чыксагыз, көч җитмәсме икән? Җитәр кебек, менә Сабантуйлар җиткәндә гел көрәшкә чыгасым килә, менә көрәшчеләрне караганда да мин чыксам җиңәрем кебек. Ул шулай тоела гына, чыгып көрәшә башлагач бик тиз бирешәсең. Нинди зур бүләкләр атканыгыз булды менә тәҗрибәгездә? Минем иң зур бүләгем ватаным Татарстан гәзитенең Муса Җәлил исемендәге призны оттым. Аннары Татарстан чемпионы булганым бар. Аннары 1998 елда Зеленодольскида беренче яшьләр спартакиадасы булды. Шунда беренче урын алганым бар. Чаллыда Сабантуенда беренче урын алдым 90 елда. Менә алар мәңге минем күңелемдә истә инде. Барлыгы менә ничә тәкә җиңгәнегез булды санаганыгыз юкмы? Юк, минем алай санарлык зур тәкәләрем булмады, чөнки 70 килода, 75 килода студент вакытта көрәштем мин. Аннары Теләче районында эшләдем. Теләчедә бик күп батырлар, анда батыр калу, тәкә оту бик җиңел түгел. Шуңар күрә минем 5-6 тәкә генә булды. Бармак белән санарлык кына тәкәләр. Менә безне бүген балалар көрәше бара. Балалар көрәше белән олылар көрәше нәрсәсе белән аерыла? Балалар көрәше безнең элек көрәшкән көрәш белән тигез түгел. Хәзер инде балалар менә профессиональ уровеньда дип әйтерлек көрәшәләр. Алар бөтен мөмкинлекләр бар хәзер көрәш белән шөгыльләнергә. И алар бер-берсен менә көчле шундый матур алымнар белән көрәшәләр дип мин бик кызыгып карап утырам. Менә хәзер кулсам, хәзер көрәшүләр икенчерәк булыр ие, дөнья чемпионнары булыр ием дип хыялланам инде. Рәхмәт, үзегезнең балаларыгыз бармы? Минем 3 балам бар, 2 кыз зурлар инде, 3-нче класста укый малаем. Пока футбол уйный инде, Роналдога уңышарга тырышып. Но минем белән көрәшә, әле менә мәйданга чыгып көрәшкәне юк. Мин үзем дә 9-нчы класста гына көрәшә башлагач, ашыктырмыйм, үз җае белән көрәшер. Чөнки аның әтисе генә түгел, ике яктан бабасы да көрәшчеләр, Сабантуй батырлары. Шуның өчен минем күңелемнән ышанам, малаем да көрәшер дип киләчәктә Алла бирсә. Шуның белән безнең Теләчедәге көрәш ярышларыннан репортажыбыз тәмам. Пока-пока.